Иванна улдашлары игелекле, намуслы, үз сүзле һәм тырыш булып истә калды дип әйтә. Махсус хәрби операциягә чакыру килгәч тә икеләнеп тормаган Иван. Иван Шильнов погиб. И очень тяжелая трата для родственников, для нас, для отца Михаила Ивановича. И очень большая эта трата для нашей республики, для нашего района и для нашего села. Иван Шильнов 97 елда 9 сыйныфны тәмамлый һәм укуын Мөсимдәге 94 санлы һөнәри училищесында дәвам итә. Иван узган ел мобилизацияләнеп махсус хәрби операциядә катнаша. 2023 елның 9 маенда рядовой Иван Шильнов батырларча һәлак була. Әтисе өчен бердәнбер улын югалту кайгысының нинди дәрәҗәдә икәнен сүз белән генә дә аңлатып бетереп булмый. Относились между собой хорошо, общались. Я очень часто вспоминаю. Пока помню, в памяти еще вспоминаю. Райондашыбыз Россия Федерациясе президенты указы белән батырлык ордены белән бүләкләнде. Мөсим һәм Сорман районнары буенча хәрби комиссар Дажгын Гасанов район башлыгы белән берлектә Иван Шильновның улы Юрийга батырлык орденын тапшырды. Тормыш иптәше балаларның гына түгел, чарада катнашучыларның һәрберсенең күзендә яшь иде бу көнне. Жалко, конечно, но тем не менее погиб, защищая родину, своих детей. Помнить будем, дети тоже. Как говорится, пусть земля ему будет пухом. Тантаналы чарада туган җирне саклау, илнең чын патриотлары булуның мөһимлеге турында чыгышлар күп булды. Чара ахырында геройны 1 минутлык тынлык белән искә алып чәчәкләр салдылар. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөсим телевидениесе.